MTV. Сәлем достым. Кайнар аккым, жылы диңгез, тропик җиләк җимешләр. Булар хәзер безнең төшкә генә керә. Үзе бездә җырчылар вакытны ничек үткәрә? Ял итәләрме, бакчада казыналармы, бәлки көне-төне студияда яталардыр. Бу чыгарылышта җырчыларның җәйгә булган планнарын ачыкларбыз. Иң популяр клипларны күрсәтербез. Минем исемем Рамил Шәрәфиев. Музыкаль каймакны башлап җибәрик. Хит-парадка Раяз Фасыйхов старт бирә. Раязның бу җәйгә Наполеон планнары юк. Көннәрне тыныч кына, рәхәт итеп үткәрәсе килә. Беренчедән, Раяз Татарстан сулыклары буена йөрергә җыена. Белүебезчә, балык тоту җырчының яраткан хоббиларының берсе. Икенчедән, улы белән үй тирәсендә корылмалар, вак-төяк әйберләр карарга, кадакларга, чист тартырга һәм шуның ише эшләр башкарырга җыена. Өченчедән, Раяз Фасыйхов сезонга музыкаль яңалыклар әзерли икән. Yaratудан янып беткән көннәр, калсалар да күптән үткәндә. Бер кайтырсың кебек мин өзелеп, сине һаман сагынып көткәндә. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кышлар кайта туган якка. Синнән генә никтер хәбәр юк. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кышлар кайта туган якка. Синнән генә никтер хәбәр юк. Үткәннәргә кире кайтып булмый, үзгәртүләр булмый язмышны. Тик син генә таратырсың кебек, җаным тулы сары сагышны. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кышлар кайта туган якка. Синнән генә никтер хәбәр юк. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кышлар кайта туган якка. Синнән генә никтер хәбәр юк. Бергә үткән гомерләрне барлап, эзләп йөрим яшьлек эзләрен. Син оныттың микән әллә мине? Сине көтеп талды күзләрем.
Сен ұныттың мекен әлі мені Жүрегімде хамам янған от Yazın kışlar qayta туған яққа Сенен генә никтер хәбәр юк Сен ұныттың микән әллә мине Йөрәгемдә һаман янған ут Язын кышлар кайта туган якка Синнән генә никтер хәбәр юк Язын кышлар кайта туган якка Синнән генә никтер хәбәр юк Синнән генә никтер хәбәр юк Узган атнада хит-парадка яңа катнашучы өстәлде. Сүз шибәр блондинка Әлфия Шарипова турында. Әлфиянең көннәре файдалы уза, эшләргә дә, ял итәргә дә өлгерә. Репертуарны арттыру өстендә дә ныклап эшли икән. Алдагы айларда да темпны киметмәскә җыена. Ә без шушы урында Әлфиянең өр-яңа клибына күз салыйк. Бер алманы 5кә бүләк җырын тыңлап карыйк. Arkalarda arpa urayık Tuğaylarına düşüp udayık Bir alamanı pişke büleyik Bir ola
13 санасында 13 июль көнне туган Сөмбел Билалова. Сөмбел туган көненә кадәр эшләр планлаштырган. Яңа җырын яздырып бетерәсе һәм җәйге фотосессия ясыйсы килә. Моңа өстәп июль-августта җырчы үз-үзен үстерү өстендә эшләргә җыена. Кимендә 5 китап укып чыгарга, һәр көн йөгерергә һәм репертуарын яңартырга дигән максат куйган. Быел буш вакыт күп. Казаннан ерак китәргә җыенмыйм. Әти-әниләр апамның гаиләсе белән булачакмын. Якыннар янәшәдә булса, иң яхшы җәй шул инде ди җырчы. Сөмбел Билалованың клибын карап үтик. Seni күргәч гүя канатланып алып очты мине уйларым. Иңнәремә назлар сарылганда бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Куллар кулда, күзләр күздә булды. Мин яратып сине туймадым. Сөю тәмен тойган мизгелемне бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Сөяр өчен яратылган җанның читлекләрен ачтым тыймадым. Язмышымны сиңа тапшырдым да, бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Саклый әле сөеп алтыным. Саклый әле сөеп алтыным. Җәй Арсен Камакаевның да иң яраткан ел фасылы. Тыгыз эш графигыннан соң ул ял итә, яңа көчләр җыя икән. Быел мәсәлән гаиләсе белән Солилецка барырга тели. Булып чыгармы юкмы планнарын Арсен пандемияга бәйли. Җәй балалар белән күбрәк урамда уйнарга, иҗат белән шөгыльләнергә, физик активлыкны арттырырга иде исәп ди Арсен. Арсен Камакаев музыка турында да онытмый. Хит-парад буенча кыю адымнар белән өскә үрмәли. Bir күрүдә сиңа
тормышымда янда булганга, мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга, мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Ходай биргән төрле сынауларны иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Тату гаилә турасы ю дигән, хөрмәт дигән олы хисләрдән, балаларың белән шөгыр килгән, иртәләрдә һәм дә кичләрдән. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез дуслашыйк. Безгә социаль челтәрләрдә кушылырга өлгердегезме? ВКонтакте, YouTube, Instagram биредә сез шоу-бизнес турында барында белә аласыз. Соңгы яңалыклар, тапшыруларның архив һәм анонслары, уен, конкурслар, узын сүзнең кыскасы һәр вакыт бергә булыйк. Ә хит-парадта сүзне мәшһүр җырчыга тапшырабыз. 11нче урында Хәмдүнә апа Тимергалиева. Ортаясы килми hiç de ömür kızım җитсәгем. Мәхәббәттән янам кием, чәчләргә шал төшсә дә, җитмешендә 80-ендә узарга ясын безгә. Оҗмак матур дисәләр дә, китәсе килми җирдән. Яшигәне бу
dünyanın Qadrin bilip gelen Süyülerden yanıp giyip Bağrımda yetkenen Çitmişinde sikseninde Uzarga yazsın bizge Hoşmak matur deyselerde Gidesi kilmiş yerden Yaşıyalı bu yerden Çitmişinde sikseninde Uzarga yazsın bizge Hoşmak matur deyselerde Gidesi kilmiş yerden Yaşıyalı bu yerden Doksanında yüzlerinde Uzarga yazsın birgen Hoşmak matur deyselerde Gidesi kilmiş yerden Yaşıyalı bu yerden Hoşmak matur deyselerde Gidesi kilmiş yerden Yaşıyalı bu yerden Музыкаль каймакның унлыгын ашып җибәрәбез. Биредә Рафис Калимуллин Рафис җәйгә керүгә альбом өстендә эшли башлаган. Флешканы чыгарыр өчен тагын 3 җыр кирәк икән. Алдагы айларда җырларны яздырып тамашачыга тәкъдим итәсе иде. Иртән кызны балалар бакчасына илтеп куям да студиягә китәм. Соңгы көннәрдә биредә яши башладым дисәң дә була, ди Рафис. Рафис Калимуллиннан премьера көтәбез. Әлегә клибын карыйк. Yaz məni, sensiz tağın arı tağ məni Yanaşəmdə seni bolmazsan, köngül to'la zar məni Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minim Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minim Ertələri də tankışı Mine köklərə kötərgən işin sıyılmıyken şoşı Dağlarımı da sen minim Yazlarımı da seni minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da seni minim Dağlarımı da sen minim Yazlarımı da seni minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da seni minim Nazlarımı da seni minim Dağlarımı da sen minim Yazlarımı da seni minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da seni minim Nazlarımı da seni minim
9-нчы позицияда Алмаз һәм Зөлфира Мирзаяновлар. Гаилә мәш килеп авылда яшәп ята. 2 бозау, 70 бройлер, 7 мәче тәрбиялиләр. Көндә аларны ашатып, җыештырып гөрләшеп йөриләр икән. Мирзаяновлар иҗат турында да онытмый. Интернетта булса да чыгышларыннан үзекләр куя, фотосурәтләр белән уртаклашалар. Бу җәйгә тагын зур эшләр билгеләп куйдык. 2 клип чырасы иде. Эш инде башланды, нәтиҗә озак көттермәс ди гаилә башлыгы. Мирзаяновлар сезнең экраннарда «Ышар канатым» дип җырлап үтәләр. Ұшырадың да юлларымда, келсең хәзер уйларымда, асла күрмәсәм дә юксына. Құдайыңнан бүләк етерсин, миңа шундый кирәк битсин, синнән башка тормыш юксына. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатта. Чәчләрне чәчләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр, син дип минем ышар канатым. Бар канатым итеп тоям, күзләреңә карап туймам, сиңа бәхтемне назлап дәшәрмен. Барлы язны шүәлгә итәм, тойып яшәрсең сине иркәм, Тик син диеп янып яшәрмен. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатта. Чәчләрне чәчләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр, син бит минем ышар канатым. Күзләреңне йом әле. Минем сиңа күп тулы йолдызлар бүләк итәсем килә. Әзерме? 1, 2, 3, әйдә! Яшигәле ярып бергә, җитеп гомер көзебезгә, бара кошлар кирдек барлар. Жылытырмын назларымда, бүләк итеп язларыңа, сине генә сөеп яратам. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатта. Чәчләрне чәчләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр, син бит минем ышар канатым. Зур рәхмәт йолдызларыгыз өчен. Туган телдә бик күп хисне җөмләгә төреп була. Әйтергә теләгәнне әйтеп бетереп була. Туган телдә тик бер хисне җөмләгә төреп булмый. Аны ничек яратканны әйтеп бетереп булмый. Тотынышып, кулыны кулга, бәйлегәле уйны уйга, син дип кенә мин җанатта. Чәчләрне чәчләргә бәйлә, сүнмәслеге булсын мәкадәр, син дип минем ышар канатым. Син дип минем ышар канатым. Хит-парадны күз явын алырлык шибәр блондинка Айлин дәвам итә. Айлин турында без нәрсәләр беләбез?
Ул белеме буенча актриса, күп еллар театрда эшләгән, моннан 1 ел элек продюсер белән танышып, шоу-бизнеска кереп киткән. Айлин турында тагын бер факт, җырчы дизайн белән мавыга икән. Идел буенда урнашкан йортыбызның интерьеры өстендә эшлим. Миңа барокко стиль ошый. Шулай ук ландшафт дизайнында үз кулларыма алдым ди җырчы. Айлинга ремонт эшләрендә уңышлар телибез һәм үзен тыңлыйк. Көлт-көлт сәгатьнең телләре саный мизгелләрне көннәрне төннәрне берәмләп вакыт җитми кала һәр чак көткән чакта озак туктап торган сыман килеп җит җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны гелдә синең белән генә тәмам бөтенләйгә ынтыласым килә бер генәм Эрет назлы куеныңда кайнар кочагыңда сөю чагында иркәләп җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсен һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны Җиденче позицияда автор башкаручы Фирүзә. Җырчы табигатькә гашыйк, җәйге көннәрдән илһам ала. Булдыра алганча вакытын авылда уздыра икән. Биредә йорт тирәсендә эшли, туганнарына йөри, дуслары белән күрешеп, су буйларында утыралар, коеналар, шашлыклар пешерәләр икән. Гаиләбез белән Сочига барырга да исәп бар. Балаларга диңгез һавасы, ял кирәк, ләкин әлегә әллә ни катнаштырып та булмый шул ди җырчы. Фирүзәнең җәйге көннәренә күз салдык, хәзер җәйге клибында тамаша кылыйк.
Ғазизәткәй хаманкәйгә қадір хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларыннан атып туган яктан әйләник. Ғазизәткәй хаманкәйгә қадір хөрмәт күрсәтик. Тигезлектә, мәхәббәттә үстерде алар безне. Тик күзләре өчен түгел, безнең өчен яшәде. Безнең өчен яшәде. Дөнья зарларыннан атып туган яктан әйләник. Ғазизәткәй хаманкәйгә қадір хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларыннан атып туган яктан әйләник. Ғазизәткәй хаманкәйгә қадір хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларыннан атып туган яктан әйләник. Ғазизәткәй хаманкәйгә қадір хөрмәт күрсәтик. Дөнья зарларыннан атып туган яктан әйләник. Ғазизәткәй хаманкәйгә қадір хөрмәт күрсәтик. Корәле, безнең Фирүзә түгелмесең бу? Кайда ял итеп йөри инде бу? Бөтен бакчаны чүп басты, ә ул ял итеп йөри. Бәрәңгесе белән итеп бетсә, кайтырады. Музыкаль каймакның 6-нчы урынында Динара Рахимова. Җырчы кыз төгәл генә нәрсә эшлисен, кайларга барачагын да белми икән. Бөтен иҗади тормышы вирусның таралуына бәйле. Бер әйберне генә 100% әйтә алам, бу җәй һәр вакыттагыча эш вакыты булачак. Үз проектым белән Казанга килергә. Яңа продукциясендә көч куярга җыенам дип сөйләде Динара. Динара Рахимова серләремне җилләргә сөйләм җырына төшерелгән клип тәкъдим итә. Бергәләп карыйк.
яшеріп мен тұтам Күзлеріне қара Үмітімді сақла Сен аныларсың ойлайым Мәхәббәттә яшим Серлерімді жилерге сөйлейм Бәлки яныңнан алар Узарлар деп ойлайм Йылмаюым Хаман мен қадірлейм Бәхетлі юлларны бірге бәйлейм Йылмаюым Хаман мен қадірлейм Юлларымны бірге бәйлейм Sırlarımda jilerge söyleyim Belki yanından alar Uzarlar deyip oylayım Yılmayuım Haman men kadirleyim Bәхетлі юлларны бірге бәйлейм Yılmayuım Haman men kadirleyim Юлларымны бірге бәйлейм Юлларымны бірге бәйлейм Музыкаль каймакның бишлеге каршына килеп бастык. Монда безне җырчы Илгәрәй каршы ала. Илгәрәйдә күпчелек җырчылар сыман вакытны өйдә гаиләсе белән үткәрә. Өстәвенә әнисенә дә булышырга өлгергәннәр. Гаражны тәртипкә китергәннәр, үй алдына мотор беседка ясап куйганнар, мунчаны сүтеп яңартканнар икән. Җитез Илгәрәй хит парад буенча да җәһәт кенә өскә үрмәли. Шит җимеш җырына төшерелгән клибы 5нче урынны яулый. Кеше бақшасы матур дип, өз бақшаңа таш атыма. Якыннарың арасында ышанычлы югалтыма. Шит бақшаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Кеше бақшасына кереп, шит җимешкә кагылма. Ятлар тормышына кереп, сагыш булып ягылма. Шит бақшаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бақшаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул.
Минем сиңа бер йомышым бар. Бер егетне куркытып аласы иде. Ташла инде шул эшләреңне. Күпме була? Кайчан акылга утырасың? Үррәтмә мине, мин үзем беләм. Алнасыңмы? Алнам. Мин бит сине яратам. Шуны белтик җиле ятлар, ул бит синеке түгел. Кайгы хәсрәткә салырда, ут итәр җаныңны гел. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Яр белән бәхетле бул. Булган хаталарым өчен гафу итегез мине. Хит-парадны яшь егет Фәнил Галиуллин дәвам итә. Фәнилнең планнары зурдан. Дагыстанга барырга тели. Биредә армиядә хезмәт иткән вакытта матур тауларны күреп сокланган булган. Аларга кабат кызырланасы, сәяхәт итәсе килә икән. Егетнең хыяллары моның белән генә шикләнми, яңа клип төшерергә, парашюттан сикерергә, атта йөрергә өйрәнергә һәм авылга дәвәни янына кайтып торырга телим ди Фәнил. Фәнил, хыялларын чынга ашсын, без сине котлыйбыз һәм синең клибыңны бергәләп карыйк. Yaratsam da sinegine, üzülüp yanıp kiyip, her netesin yüreğine, gitemem inde diye. Gittiğine görme gitme, taşlama sin janaşı, izlerine düşerim en bit, generge olmasın. Gitme, taşlama sin janaşı, izlerine düşerim en bit, generge olmasın. Eşiden kim bulmadıkla, yaşadık yaşayı bilip, git de görme bizi biterli, bəxitsiz түгел иде. Gittiğine görme gitme, taşlama sin janaşım, izlerine düşerim en bit, generge olmasın. Gittiğine görme gitme, taşlama sin janaşım, izlerine düşerim en dip, generge olmasın. Bilmisin canı kayım, söylerim gümürlük. Kimler süyer iken seni, benim gibi üzülür. Gittiğine görme gitme, taşlama sin janaşım, izlerine düşerim
Музыкаль каймак буенча эскә атлыйбыз. 3нче урында Шибәр Рузилә Хәйретдинова. Рузилә Рәсәй курортларын яратмый икән, шуңа бер каяда барырга, сәяхәт итәргә теләми. 2нче елга ил чикләре ачылгач кына ял итәргә уйлый. Җәйгә планнарым күбрәк эш белән бәйле. Яңа җырлар, музыка мәктәбендә эшчәнлегем гаилә белән булу. Июль-августта менә шушындыйрак режим булачак дип бүлеште җырчы. Ә без сүзләрдән клипка күчик. Рузилә Хәйретдинованы бергәләп карыйк. Ромашка ташларын үзәмен, иң татлы сүзләремне төзәмен. Җилләргә үләмен, илтәсен беләмен, яныңа җибәрәм сөйгәнем. Ромашка ташларын үзәмен, иң назлы сүзләрен төзәмен. Кадерлем якыным, бәхетем алтыным, кил бәгърем үзелә үзәгә. Ромашка ташларын ұшыра, қанатын қағынығаны құш сыман. Қанатлы сүзләрін, юқтырла төзәрін, өзімді аларда ешінам. Ромашка ташларын үзәмен, иң назлы сүзләрен төзәмен. Кадерлем якыным, бәхетем алтыным, кил бәгърем үзелә үзәгә. Ромашка ташларын үзәмен, иң назлы сүзләрен төзәмен. Кадерлем якыным, бәхетем алтыным, кил бәгърем үзелә үзәгә. Ромашка ташларын азгына, күңелдә ягымлы язгына. Кара син күземә, колак сал сөземә, хәлемне аңла син азгына. Ромашка ташларын үзәмен, иң назлы сүзләрен төзәмен. Кадерлем якыным, бәхетем алтыным, кил бәгърем үзелә үзәгә. Ромашка ташларын үзәмен, иң назлы сүзләрен төзәмен. Кадерлем якыным, бәхетем алтыным, кил бәгърем үзелә үзәгә. Кадерлем якыным, бәхетем алтыным, кил бәгърем үзелә Фәнил Вакказов җәйне түземсезләнеп киткән. Сабан туйлар, мәҗлесләрдә эшләргә планлаштырган. Хәзер авыл белән шәһәр арасында йөри. Сәбәбе әтисе йорт җиткерә. Фәнил инде булдыра алганча булыша икән. Кызыбызның балалар бакчасына барыр вакыты җитте. Аны урнаштыру эшләре белән шөгыльләнә башладык. Аллага шөкер, күңелле мәшәкатьләр чыгып кына тора ди җырчы. Фәнил Вакказов эфирне дәвам итә. Рәхим итеп карагыз. Yalnızlık ağır idi, yüreğimde davul idi. Süyü bilen dünyama ketip algan bәхет kildi. Sin tabılgan şiirimde, tabıldım min canım üzümde.
tatlı iken, yıldızlarda yaktı iken, dolkınlarda adaşmaz, yana şende bulan şirken. Vəgdə birdi kuklerge, ömürlerini berge üterge. Siyem sine, kapkınına elektirdim minne. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyem sine, hayallarım şunda açtım inne. Мәңгілікке яратырға сені, yanında қалам. Hislerden uyarıp mucizanı senden küttüm. Kubeysin deyip tatlarım, mena ol kız bule gittin. Мәңгі yaşa мәхәббәт, sen көкlerden bizge emanet. Hey hey hey, siyem sine, kapkınına elektirdim minne. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyem sine, hayallarım şunda açtım inne. Мәңгілікке яратырға сені, yanında қалам. Siyem sine, kapkınına elektirdim minne. Hayretin var iken üstüne, yanına baram. Siyem sine, hayallarım şunda açtım inne. Мәңгілікке яратырға сені, yanında қалам. Музыкаль каймакның алтынын тапшырыр вакыт. Беренче урында трио. Диля Ниматуллина, Альбина Панаева һәм Анна Попова. Диля быел Кырымга барып ел итәргә уйлап тора. Якыннары, туганнары белән дә еш очраша икән. Альбина да Кара диңгез буена барырга җыена. Дөньялар тынычланса, берәр атна су кыйнып, кызынып кайтырга тели. Анна исә баш аягы белән эштә. Ял турында бөтенләй уйламый икән. Трионы бергәләп тамаша кылыйк. Başka işitmi, ol titmi isimimni. Sütilmezlik, yitip bar yollar şu alga. Yoldan ayak, aşı salgında, uanğın məxəbətdə. Şaqırma, şaqırma, başqa şaqırma. Yürək yaşqa tulsa da, dünyası yaralsa da, mühim tügəl o köptəndən. Min seni məxəbətim yarat
Yandırdık Жылытымы ялтынын Шақырма Шақырма Башқа шақырма Йөрәк яшкә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшкә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшкә тулса да Дөньясы ярылса да Сиңа күрсәтмәм Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәгеңне башка ишетми Җәй турында сөйләшә барлык катнашучыларны да ачыклаганбыз икән. Җәйне бушка уздырмагыз. Хәерле яллар теләп, мин Рамил Шәрәфиев сезнең белән сау булашам. Чао!